Хайырлы иртә. Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Гүлназ Ибрахимова. Безнең бүгенге чыгарылышта. Угрыдан кола уттан юк. Республикада янгыннарга каршы айрым режим 26 майга кадәр озайтылды. Буа районы якташлык җәмгыятенең республикада тиңе булмаган хәтер проекты гамәлдә. Безнең махсус репортаж. Онытылмаслык очрашу Чүпрәле районының Иске Шаймырза авылында 1966 елда мәктәп тәмамлаучыларының очрашуы узды. Республикада янгыннарга каршы айрым режим 26 майга кадәр озайтылды. Көннәр гадәттәгедән истерәк. Янгын чыгу куркынычы артты. Кайбер урыннарда янгыннан саклану кагыйдәләрен бозу очраклары теркәлгән. Полиция хезмәткәрләре тоткарлаган велосипедчыны сораштыралар. Ул Түбән Кама шәһәре читендә коры үләнне яндырган. А по какой причине вы траву жгли? Объясните, пожалуйста. Я хотел пошутить. Әлеге шаяру өчен штрафка тартылган. Бәхеткә ут төрткән урынга тораларга ирек бирмәгәннәр, тиз сөндергәннәр. Әмма Тукай районында хәвефле хәл. Янган үләннәр ялкыны дача йортларына да күчкән. В садовом обществе Кама Тукаевского района сгорело 26 строений. Тукай районының Кама бакчачылык ширкәтендә 26 корылма янган. Оператив тикшерүләр күрсәткәнчә, 1 сәгать эчендә ут йортларны камап алган. Мондый хәл бакчачылык ширкәте җитәкчелегенең тиешенчә эшләмәвен күрсәтә. Районнар җитәкчеләренә җаваплы вазифаи затлар катнашында хәлгә ачыклык кертергә, үз бурычларын тиешенчә үтәүне йөкләү бурычы куелды. Янгыннарны булдырмый калу һәркемнең уяулыгыннан тора. Дачаларда, бакча участокларында ут чыга, чүп яна башласа, тиз арада сүндерүгә әзер булырга кирәк. Гидрометеорология үзәге фаразларына караганда, Татарстанда эссе һәм коры һава торышы тагын бер атна дәвам итәргә мөмкин. Шуңа күрә республикада янгынга каршы айрым режим вакыты 26 майга кадәр озайтылды. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары. Буа районы якташлык җәмгыяте ТАССРның 100 һәм биек җиңүнең 75 еллык юбилейларына багышлап республикада тиңе булмаган хәтер проекты башлап җибәргән иде. Юкка чыккан авыллардан сугышта катнашучылар истәлегенә узган ел 3, быел 5 стелла куелды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Һәйкәлләрне җансыз дия күрмә, һәйкәлләрнең җаны таш түгел, һәр һәйкәлдә күпме солдат җаны, һәйкәлләргә сыкрау хас түгел дип сөйли яшь буын хәтер чараларында. Чыннан да, шушы истәлек ташларына язылган һәр исем ул айрым кеше, ватаныбызны саклаучы язмышы. Стелла ачуны күрергә нәкъ шул язмышларга битараф булмаган, нәсел тамырлары шушы җирләргә тоташкан халык җыелды. Без җиңү көнен якынайтучыларга мәңге бурычлы дип сөйләде сәламләү чыгышында Буа муниципаль район башлыгы Рәнис Камәрдинов. 25 йортлы авылдан 21 кеше сугышка китә. Кичкенә булса да авыл советы пункты, уты, суы, хәтта 4 еллык мәктәбе дә бар иде дип искә алды апалы-сеңелле Насыбуллиналар. Авыл аларның күз алдында диярлек юкка чыккан. 54-тән уже бетә башлады колхоз. Анда Насыбуллина Руза килде дигән Суксудан. Шуннан нарсын тамаша тотынды безнең. Кызыл Кайын авылының бер ара Ворошилов, аннары Муса Җәлил, Нур Вахид, Чишмә колхозы дип аталган чаклары да була. 69-да иң соңгы йорт күчте менә. Нигә кайруга күчте? Табыр аның сеңлесе бар иде. Аның йортын яндырдылар да таңга күчте. Шуннан безнең авыл бетте. Кызыл Кайын кебек юкка чыккан авылларны барлап, хәтер ташлары урнаштыру, сугышта катнашучыларның исемлеген төзү, иң беренче чиратта архив материаллары белән эшләү нәтиҗәсе. Шулай ук аның матди чыгымнары да бар. Әлеге җаваплы эш Буа якташлык җәмгыятенең идарә утырышында тәкъдим ителә һәм алар җитәкчелегендә башкарыла. Авылларда беләбез һәйкәлләр бар һәм һәр бер һәйкәлдә исемлек бар.
Bu avullarda yok, çıkan avullarda avulu da yok, heykeli de yok, isimligi de yok. Bu kişiler niçektir çitte kalganlar. Biz indi buna gadilsizlik deyip sanadık hem oluşundan da şulay hem özümüzün ülüşümüzünü kırtırga uyladık, niyetledik. Изгі ниятlerinin бірсі 1990 yılını yoqqa шыққан Уткина ауылында шыңға ашты. Яу қырынан қайтмай қалған 38 соғысшы исеме yazılған хәтер хәйкәле урынында элек Молния колхозының клубы урнашкан була. Бу хакта шушы авылда туып үскән Валентина Шурбина сөйләде. Эту деревню я навещаю в год. Авылыбыз бетсә дә елына 5-6 тапкыр кайтып киләм. Эш булмау сәбәпле кайсы кая китеп бетте. Әни иң соңгысы булып 1990 елны безгә күченде. Валентинаның әнисе Нина Панчохинага 93 яшь. Хәтере яхшы, бирегә дә килергә теләгән. Көннәр җиләс булгач өйдә калган. Пусть я слепая, я бы памятник рукой потрогала. Килергә теләге бар иде. Күзем сукыр булса да, хәйкәлне кулым белән тотып карыйсым килә дип җиткерде әнисе сүзләрен Вали ханым. Юкка чыккан 62 иле Уткина авылын Владимир Липунов белми. Ул Бакуда яши. Ләкин җан тартмаса, кан тарта дигәндәй кайткан. Уткина аның әтисе авылы. Шушыннан бабасы сугышка киткән. Хәтер тактасында Липуновлар фамилиясе шактый. Әнисе ягыннан бабасы Петр Евсеев та сугышта катнашкан. Аны да исемлеккә өстәргә тәкъдим итте Владимир Липунов. Әле яңа гына бабасының кайчан һәм кайсы фронтта үлгәнен ачыклаган. Башта хәбәрсез югалганнар исемлегендә булганга күрәсең, архивта сакланмаган. Югыйсә, фамилияләр бик җинтекләп барланган. Biz dürüstünü etkende kat sıradık indi, kat izlediler, koradılar, voyinkomat aşağı, bütün şahanaklar aşağı izlediler andı kişilerini. Elbette biz andı kişiler bulsa onların familiyelerini bunda isteyiz. Стыллы кую киләчәктә дә дәвам итәчәк дип белдерде Буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров. Барлыгы Буа районында 30-дан артык авыл юкка чыккан. Әлбәттә, аның сәбәпләре төрле һәм ил буйлап саны китсәң, алар шактый. Буа районы үрнәгендә онытылган сугышчыларны барлап юкка чыккан авылларга истәлек ташлары куюны башкалар да өлге итсә иде. Мөршидә Җихан, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында умартачылар белән үсемлек агуларын кулланучы хуҗалыклар арасында элемтәләрне ныгыту турында фикер алыштылар. Гербицид сибәргә чыгар алдыннан һәр район вәкилләре WhatsApp төркеменә мәгълүматны җибәрә. Кайсы авылда һәм кайсы вакытта эшләр булачагы күрсәтелә. Шәчүлек мәйданнарындагы орлык әйләнешен планлаштырганда умарталыклар белән рапс басуларының кайда урнашуы да истә тотыла. Истегезгә төшерәбез, узган елларда бал кортларының пестицидлар белән агуланып, корт ояларының күпләп үлү очраклары булган иде. Үзара хезмәттәшлек умарталыкларны саклап калуны күздә тота. Шүпрәле районының Иске Шәймирза авылында 1966 елны мәктәпне тәмамлаучыларның очрашуы узды. Аны шушы мәктәптә белем алган Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы рәисе Марс Алиев җирле мәдәният идарәсе белән бергә оештырды. Сыйныфташлар очрашуын хәбәрчебез Мөршидә Җихан күреп кайтты. Иске Шәймирза авылы тарихы халкыбызның үткәне кебек үк бик тирәннән 1594 еллардан ук башлана. Әмма сүзебез бүгенге көннәргә якынрак, моннан 55 ел элек Иске Шәймирза урта мәктәбен тәмамлаучылар турында. Тагын да төгәлрәк әйтсәк, Иске Шәймирза авылы халкына кыңгыраулы мәктәп еллары китабы тәкъдир ителде. Рөхсәт итегез, район башлыгы Марат Ринат улы Гафаров исеменнән бу зур вакыйга белән һәркайсыгызны сәламләргә. Кеше тормышында аерылышу һәм очрашулар һәр вакыт чиратлашып тора. Аерылышу күпме сагышлырак булса, очрашуы да шул кадәр куанычлы. Мондый төр чараларда форсаттан файдаланып, рәхмәт хатлары да тапшырыла. Чүпрәле районының башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Айрат Җәләлев укытучыларга Мәгариф министрының рәхмәт хатларын тапшырды. Гомер буе балалар укытып та мондый зур бүләк биргәч, күңелләребез тулып китте ди ветеран укытучылар.
42 ел хезмәт стажы булган Миңнеруй Камалова әлеге чыгарылышны укыткан чагымны бүгенгедәй хәтерлим. Алар сыйныфында җыйнысы 33 малай иде ди. Химия, биология укытучысы. 87 яшькә киттем. Үземнең озын гомеремне укучылар тыңлагангадыр дип уйлыйм. Мине әле дә хөрмәт итәләр. Миңнеруй апага чәчәк бүләк иткән Фарис Шакиров 33 малайның берсе. Biz şartlanıp bugünkü sekinde yığılıştık. Mine şunday matur kendini her bir klassdaşımız bunda her birisi buna aynı şey terek gerek. Irak'tan mine şaltıratalar hazır zaklı güle mine şaltıratı Pinza'dan Valif Röstem Vayizovic degan. O bugünkü sekinde Avrupa'ya kayıtalmadı. Mine her selamlarım jitirga koştuydu. 1966 елда Иске Шаймырза урта мәктәбен 250 укучы тамамлаган. Һәр кайсы катлаулы тормыш юлында үз урынын, үз сукмагын тапкан. Булар барысы да исеме үк җырлап торган Кыңгыраулы мәктәп еллары китабында урын алган. 55 ел җитеп без менә бу фотокарточкаларны, аларны сакладым мин. Һәр бер яңа буынның язмышы үткән заман белән аерылгысыз бәйләнештә тора. Иске Чүпрәле мәктәбе белән элеккеге укучылары гел аралашып яши. Ул абыйлар безнең 55 ел бетергән булса да, хәзерге секендә мәктәпне онытмыйсак, мәктәп белән һәр вакыт элемтәдә торалар. Аларның моны бер ишчеләре, берәүләр Казан каласында торса, калганнары Уралдан да һәр вакыт алар безгә шалтыратып бәйрәмнәр белән котлыйлар, укытучылар көне белән котлыйлар. Сыйныфташлар очрашуы, хәтирә истәлек тулы китап әзерләп халыкка тәкъдим итү мәктәп укучылары өчен аеруча әһәмиятле чара. Хәзер алар укыган мәктәпне үрнәк алырлык күпме шәхес тамамлаган. Факытта, менә бу җыентык бу. Чөнки биредә 10-11 сыйныф укучылары 1963 елдан алып, менә 55 ел дәврендә алар үзләренең тормышларын чагылдыралар. Биредә төрле профессия вәкилләре урын алган. Биредә бар укытучы, табиб, төзүче, балтастасы да бар, галим дә бар, һәм башкалар. Вакыт кызганычка каршы аяусыз. Сыйныфташлар һәм укытучылар арасыннан бакыйлыкка күчкәннәре дә бар. Очрашуның икенче өлеше авыл зиратында дәвам итте. Роберт Фаизович истәлегенә Чүпрәле районы мәктәп директорлары исеменнән памятник куйдык. Роберт Фаизович ул безнең барыбызның да стазыбыз. Аның авыр туфрагы җиңел булсын һәм менә бүген шушындый көнне Роберт Фаизовичны тагын бер кат искә алу аңа дәва булып барсын. Сыйныфташлар авылның данлыклы музеена кереп, яңа күргәзмәләр белән дә танышып чыкты. Китапның нигезендә менә шу музейдагы булган информациялар бөтенесе кергән. Инде безнең данлыклы Әхмәт Гәрәй абый колхоз председателе булып, инде музей создавать итүче безнең хөрмәтле Зәкәрия абыйның менә шулай хезмәтләре, алар бөтенесе китапка язылган. Маркиз Сиражиев музей җитәкчесенә әтисенең портретын бүләк итте. Моннан бу мәктәптән бер елны бер факультетка, сельхозинститут механическое отделениесенә 4 барып кердек. Ул менә безнең укытучыларның көчле икәннәрен бердән күрсәтсә, икенчедән алар безгә тәрбияне шундый биргәннәр. Мәктәп еллары һәр беребез өчен дә кадерле, яшь олыгая барган саен ул чор хәтердә бик еш яңара. Гел искә төшерәбез, потому что без марш белән дә, ишаклар белән дә бер-бер менә тордык, бер нидә общежитие яшәдек. Монда инде бер Казаннан ашлар ашап бирдек, шуңа күрә яшь чаклар һәр вакытта күңелдә. Искә төшерәсең, күзләр яшәр дә килә. Очрашуда катнашкан сыйныф укыганда Иске Шаймырза Будённый исемендәге район үзәге була. Нәкъ шул елларда мәгариф системасы үзгәрә һәм уку 11 еллыктан 10 еллыкка күчерелә. Шуңа да ул елны мәктәпне бер юлы 250 укучы тамамлый. Кыңгыраулы мәктәп еллары китабы якташлары Мустафа Ногман сүзләренә язылган Балкый Шаймырза утлары җыры белән башлана. Аны халыкка җиткерүчесе дә якташлары җырчы Габдулла Рәхим Кулов.
Нәг җырдагыча, кайнар йөрәкләр, якты күңелләр белән макталучы сыйныфташларның күрешү кичәсе, искә төшкән һәм үзләре язган китапны укыган саен яңа очрашуларга өметләрен уятыр. Моңа кадәр дә шушындый очрашуларны башлап йөрүче Марс Алиевка рәхмәтләре шиксез сыйныфташларның. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Чүпрәле районыннан. Эфирда Татарстан яңалыклары программасы дәвам итә. Хәзер матбугат күзәтүенә тукталырбыз. Аның белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген татар матбугаты ниләр турында яза дигән сорауны кую урынсыз булыр иде. Җәмгыятьнең теленнән төшмәгән кыт чыкмалы фаҗига турында да билгеле. Ятсак та, торсак та телебездә шул җан шиткеч җинаять. Халыкка хас булганча мәктәптәге атуның нечкәлекләре, уйлап чыгарылган фактлар кешеләрне аптырашта калдырган вакытта нәкъ менә тикшереп, ачыклап язуны гына алга сөргән матбугат чаралары бүген аеруча тансык. Шәһри Казан газетасының әлеге вакыйга булганнан икенче көнендә үк сан тутырып язмалар бирүе бер дә гаҗәп түгел. Тормыш үзе журналистларны тиз җәһәт булырга мәҗбүр итә. Шулай да бер көн аралыгында гына Россиядә гомер бакый алга калкып чыга торган кем гаепле, нәрсә эшләргә дигән сорауларга җавап бирү өчен вакыт, зиһен җыю, фактларны җентекләп өйрәнү, анализлау таләп ителә. Шулай да газета бу мәңгелек сорауга җавапны үзенчә табарга тырышкан. Әйе, кулына утлы корал тоттырып, Казан урамнарыннан барган кешене күрмәвебезне дә, аңа корал бирүгә катнашып булганнарны да гаеплеләр сафына кертеп буладыр. Әмма җинаятьтә гаеп бер генә яклы була алмый. Мәсьәләгә киңрәк карарга вакыты һәм мөмкинлеге булган Ватан Татарстан газетасы 8 кешенең җанын кыеп, ничәмә гомерлек төзәлмәс яра салган җинаятьнең төбендә безне битарафлыкка китергән тормыш рәвешебез, алып барган сәясәтебез, буталган кыйбылабыз ята дигән нәтиҗә чыгарган. Бу урында язучы һәм шагыйрь Марат Кабировның Корбаннар исемле язмасын нандырызы китерәм. Мәктәп совет шырында белем бирү урынына түгел, яхшы тәрбия бирү системасы да иде. Бүген ничек? Мәктәптә генә түгел, хәтта өйдә дә тиешле тәрбия алмый хәзерге балаларның күбесе. Әти-әниләре эшкә чумган, башкача булмый да. Нәрсә генә эшләсәң дә акча кирәк. Ипотека, квартплата, кредитлар, кием-салым, ризык, хәтта ниндидер белешмә алу өчен дә кемнеңдер бер култамгасы салган кәгазь өчен фәлән меңне чыгарып салырга кирәк. Хезмәт хакы ташка үлчим. Шуңа чабарга мәҗбүр ата-ана. Балам кием-хур булмасын дип тырыша инде ул. Яхшы кием киеп йөрсен, затлы телефон тотсын. Булар да мөһим. Хәзерге мөлкәт куллары дөньясында шунсыз булмый. Әгәр балаң начар киенгән икән, аны кимсетәчәкләр. Телефоны иске икән, түбәнсетәчәкләр. Кесәсендә көндәлек акча сыйгу икән, читкә тибәчәкләр. Шуларны булдырырга тырышып чапкан ата-ананың тәрбиягә вакыты калмый. Һәм сабыйлар әти-әниләре йортында ата-ана назы күрмичә ятим үсә. Бәлки күңелдәге нәфрәт, явызлыкның чыганагы шушыдыр әле. Үзек тәмам. Язучы белән килешергә дә килешмәскә дә була. Әмма ничек кенә булмасын, бу фаҗига безнең тормышка карашыбызны кискен үзгәртергә тиеш. Хакимияттәгеләрнекендә, ләкин иң беренче чиратта безнекен. Без янәшәбездә потенциаль җинаятьчеләр барлыгын белеп яшәргә һәм тиз генә чарасын күрергә өйрәнергә тиеш ди белгечләр. Моннан бер кая да китеп булмый. Бу хәлгә тормас өчен һәр кайсыбыз үзенең кулыннан килгәннең барысын да эшләргә, тормышка икенчерәк күзлектән карарга өйрәнергә тиеш дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Китап белем шишмәсе дип еш кына кабатларга яратабыз. Дәреслек икеләтә әһәмиятле китап. Бүгенге студиябез кунагы Казан Федераль университеты профессоры, дәреслекләр авторы Җәүдәт Абдулла улы Хөсәйнов. Җәүдәт әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Мәгариф һәм фән министрлыгы башлыгы Илсур Һадиуллин татар теле һәм әдәбияты буенча 89 дәреслек федераль исемлеккә кертелгән дигән иде. Татар теленә тәрҗемә ителгән тагын 79 дәреслек хәзер федераль дәреслек исемлегенә эләгү өчен үз чиратларын көтә. Ә менә сезнең китаплар да шушы реестрга кертелгәнме? Әлбәттә кертелгән. Чөнки менә без инде гомуми белем бирү мәктәпләренә, әлеге дәресләрне менә еллар дәвамында әзерләдек. Бу уку әсбапларының максаты биредә татар халкының гореф-гадәтләре, традицияләре, аның әхлагы, аның тормышы, аның үткәне, тарихы, аның шәхесләре һәм әлбәттә шул ук вакытта православие дине белән ислам диненең янәшә булуы, изге китапларны да шунда урнаштыру минем бурычым булды. Һәм шуңа күрә биредә менә элек вакытта бар иде бит милли региональ компонент. Һәм ул
Мәскәү тарафынан чиреп калдырылды. Шуңа күрә менә бу дәреслектәрдә, әйләнә-тирә дөнья дәреслегендә мин инде тырыштым татар халкының менә гореф гадәтләрен, йолаларын һәм үзебезнең менә татар халкының үткәнен, шуның нигезендә балаларга белем һәм тәрбия бирү юнәлешен алдым. Җәүдәт әфәнде, менә әлеге китап инде ул күмәк хезмәт һәм ул тәрҗемә түгел, аның үзенчәлекләре нәрсәдә? Аның үзенчәлекләре шуннан гыйбарәт. Чөнки татар халкының үзенең гасырлар дәвамында тудырган рухи байлыгы бар. Ул рухи байлык бүгенге балаларны тәрбияләүгә бик зур өлеш кертә. Чөнки татар халкының гореф гадәтләре, йолалары, аның менә авыз иҗаты, табышмаклары, аның әкиятләре, хикәятләре, легендалары ул балалар өчен бик зур хезмәт булып тора. Шуның өстенә бит әйтәбез, быел инде менә президентыбыз тарафыннан билгеләнде туган телләр елы һәм шул вакытта халыклар дуслыгы дип. Чөнки менә бу дәреслектә инде үзебезнең татар теле урын алды тулысынча һәм барлык халыкларның тигезлеге биредә чагыла. Бу китаплар 2020 елда басылган. Сезнең бит башка елларда чыккан дәреслекләрегез дә бар. Аларның эчтәлеге бу монысыннан аерыламы? Аерыла. Чөнки менә бу Пельшаков, Новицкий, Хусейнов тарафыннан иҗат ителгән менә бу уку әсбаплары инде тулысынча чагылдыралар бүгенге тормышны. Әйләнә-тирә дөнья ул балалар өчен чын-чынлап тулы бер дөнья. Биредә бит рухи дөньяда чагылырга тиешле. Чөнки без бит әйтәбез, хәзер вакытта менә мәктәпләрдә тәрбия системасы юк дибез. Һәм чынлап та юк ул. Элек вакытта бар иде. Элек вакытта бит балалар әзерләнәләр иде, октябрятлар, башлангыч сыйныфларда. Аннан соң пионерга керәләр иде. Һәм пионерлар әзерләнәләр иде комсомол булырга. Комсомоллар партия составына кергә тырышалар иде. Бу үзе бер тулы бер система иде. Тәрбия системасы иде. Бу система хәзер юкка чыкты. Һәм менә көнбатыштан кергән идеология аркасында, менә мин турдан турышлай әйтәм, балаларга бөтен нәрсә хокук бирелде. Бурычлары билгеләнмәде. Шуңа күрә бүген укытучыларның роле бик түбән төште. Инде балаларның роле бик югары күтәрелде. Шуңа күрә укыту тәрбия эшендә бик зур кимчелекләр барга килде дип саныйм. Шуңа күрә киләчәктә мин шуны шулай саныйм. Укыту тәрбия дигән вакытта күз алдына китерәм мин чәчәкне. Чәчәк ул тәрбия. Аның таш яврачыклары уку, белем бирү. Җәүдәт әфәнде, безнең студиябезгә килеп, сорауларга җавап биргәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Исән, имин булыгыз. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Исән, имин булыгыз сездә. Бүген бездә кунакта Казан Федераль университеты профессоры Җәүдәт Абдулла улы Хусейнов булды. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.